Баймак районының яшьтәр курултайы авыл биләмәләре арасында алтын тирмә дигән эстафета конкурс башлана. Был интеллектуаль уен гаилә елны сиктерендә үткәрелһә лә, уның барышы урындагы үзидара көннәренә туап килде. Уен эстафета бөтә биләмәләрдә лә урап сыгып, унда еңүчеләр билгеләнәсәк. Концерт программалары белән үрелеп барган финал сыгыштарын октябрь аенда үткәрү һәм еңүчеләрне бүләкләү каралган. Бұл күнді Итке Сибай авылына эстафетаны кабул итеп алган Акмурын авыл биләмәһе килде. Мәртәбәле делегацияны концерт программалары һәм халык ижады кул эшләреннән торган күргәзмә менән каршы алдылар. Сараның төп шартына ярашлы яктар бер-беренең эше, кешеләре, шәхси эшкуарлык өлкәһендәге казаныштары менән таныштырды. Мәктәп үзе бер команда һәм Итке Сибай садик сулпылары үзләре бер команда, яшьләрнең команда йыйваллар килгәнә, үзләренә шул дивизия. Алтын тирмә уены 3 турдан тора. Онда катнашучыларга иң элек туган тел, халык традициялары, йолалар өлкәһендәге белем талап ителде. Катнашучылар башта 10, һуңыннан 30 һорауга тиклем җавап бирде. Дөрес җавапка командаларга берәр тәңкә бирелеп барды. Ошо тәңкәләрнең күплеге һуңыннан еңүчеләрне билдәләячәк тә инде. Безнең команданың исеме Атайсал. Безнең командала башкорт теле укытучылары, директорның тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, физкультура укытучылары, 2 кеше, 2 укытучы катнаша командала. Эш арасында әзерләндегендә, чөнки уку процессын туктатып булмай, шуңа балаларды ла укыттык, артабан шул арала үдебез әзерләндегендә. Был эстафета уендың максаты туган телгә һөю уяту, тел буенча белем кимәлен тикшерү, интеллектуаль авыл биләмәһен һәм өлгеле гаиләләрне асыклау ине. Максаты булып тора башкорт телен өйрәнү, гореф-гадәтен, юлларын күз һалу, Баймакланда йомбаклау концерты үткәрәсәк бит. Бында без билдәләйбез иң көчле авыл биләмәләренең командаларын һәм уларны тәбрикләп үтәсәк бит. Тагыла ошо ютыктан алтын тирмә уены рәтендә без тагыла билдәләп үтәбез быелгы елның гаилә елының иң күркәм гаиләләрен. Алтын тирмә уен эстафета 22 авыл биләмәһен урап сыгасак. Әле конкурс 4 авылда тамамланды. Сыгыш яһаучы командалар бик яхшы уен күрһәтә. Киләһе эстафета Темәс авыл биләмәһенә тапшырылды.